Hürmetli vatandaşlar, biz üzara aralışуларны туктатмый тұрып, эпидемия таралуга шик куя алмаячакбыз. Бу мәсьәләгә бик җаваплы карарга кирәк. Барыбызның да өйләребездә калуын сорала. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Паникага бирелмәгез. Татарстан президенты дәүләт органнары тарафыннан тиешле чаралар күрелә. Әмма кешеләр бу чараларга җитди карап, үз-үзләрен шикләми торып, коронавирус афәтен җиңә алмаячакбыз. Ветераннарга, өлкән яшьтәге кешеләргә мөрәҗәгать итәм. Өйдән чыгып йөрүне киметегез. Азык-төлек, дарулар кирәк булса, кайнар элемтәгә яисә волонтерларга шалтыратыгыз. Тагын бер кат сезгә мөрәҗәгать итәм. Үзебезне саклыйк, сабыр булыйк. Аллаһ сакланганны гына саклар диләр.